Әлхәмдүлилләһ, менә бит. Нинди матур мул табыннар ясап куйдылар. Әлфия апаларны, Илһам абыйларны, Хәмдүнә апаларны безнең арадан киткән артистларга Салават абый, Шамил Нуршларга багышлап. Менә бит нинди олпатлы шәхесләребез. Шулар янәшәсендә без дә бала чагалар да йөрибез бит. Бу бит зур бәхет, сөенеч Равил абыйлар белән бергә. Сәлам. И безнең бу Илсур абый. Менә бит, менә. Ядкәр Закаревич. Менә бит. Тарихка кереп калыгыз әле. Вадим гел деловой инде ул, гел начальство янәшәсендә. Тагын бер хәзрәт. Иң көтелгән кунаклар. Килдеме? Кунакларның никахларын яңартабыз. Кул чабып каршы алырга килде, көттергәнгә. Э, ничего страшного. Яшьләр килде, башлагыз мәҗлесне никахны. Җәвит абый. Бүген ике көн, хәзрәт, гафу итегез, онык туды өченчегә, шатлыгыбыз бар. Кул чабып алсагыз да була, менә шулай. Котлыйбыз. Менә. Вот шулай. Инде табыннар әзер, чәй куелган. Мәен дә тапканнар каяндыр менә шундый бер-берсенә ярдәмчел, бер-берсе белән аралашып яшәгәннәр алар гомер буе. Бик зур рәхмәт, урыннары Илһам абый җомакта белән булсын. Камал Инде театры артистлары хәзер турында. менә яшьләр үсеп килә, Салават әйткәндәй, яшьләр дә менә шушы әйберләрне искә төшереп, өлкәннәрне онытмыйча, бер-беребезне хөрмәт итеп яшәргә насыйп итсен иде. Амин, амин, амин. Рәхмәт әйтәсем килә мәҗлес өчен. Салават ул игелекле эшләрне бик күп эшләде. Алланың рәхмәте яусын. Амин. Үзен шулай искә алучылар күп булыр. Салаватны аны игелек Инде табыннар әзер, чәй куелган. Мәен дә тапканнар каяндыр менә шундый бер-берсенә ярдәмчел, бер-берсе белән аралашып яшәгәннәр алар гомер буе. Бик зур рәхмәт, урыннары Илһам абый җомакта белән булсын. Камал Инде театры артистлары хәзер турында. менә яшьләр үсеп килә, Салават әйткәндәй, яшьләр дә менә шушы әйберләрне искә төшереп, өлкәннәрне онытмыйча, бер-беребезне хөрмәт итеп яшәргә насыйп итсен иде. Амин, амин, амин. Рәхмәт әйтәсем килә мәҗлес өчен. Салават ул игелекле эшләрне бик күп эшләде. Алланың рәхмәте яусын. Амин. Үзен шулай искә алучылар күп булыр. Салаватны аны игелек өчен яшьләр, аның шәкертләре, яшьләр Салаватны бик яхшы беләләр. Шуңа күрә булмыйм. Һәм мин бервакыт Илһам белән икәү генә утырганда нәрсә моңсурак сөйләшеп барадыр инде. Мәдәм Илһамны күзгә тотып инде халыкка кылган эше өчен, халыкның иң яраткан җырчысы буларак аны Нәрсә моңсурак сөйләшеп барадыр инде. Мәдәм Илһамны күзгә тотып инде халыкка кылган эше өчен, халыкның иң яраткан җырчысы буларак аны мин болай дидем, Илһам, син үлү турында да сүз башланды бугай, син инде мин әйтәм, җәннәтләрнең түренә эләгерсең. Чөнки Без белгәнебез үзебез беләбез инде күпме яшькә яшәгән. Аны без генә беләбез, Салават белән. Ул бөтен кешегә әйтә иде, миңа 84 яшь дип. Вот. Әмма ләкин син аны барыбер ты продлил Шуңа күрә бик зур сиңа рәхмәт. Ләйсәнка, сине дә бик ярата иде әни. Мин э, кайтам теге Америкадан э, отпускларга. Әни җыена, без кайттык кына. Мин әйтәм, кая киттең? Салават янына китим әле мин. Сезнең белән монда барып чыкмый. Ләйсән мине чакырган иде, хәл китәм. Менә хәзер Салават миңа машина җибәрә, минем артымнан киләләр дип чыгып китә иде. Шуннан бер өч-дүрт көннән кайта. Мин әйтәм, әни, син безне сагынмадың, что ли? Мин әйтәм, мин балалар белән кайттым. Әзрәк безнең белән вакытыңны үткәз инде, әни. Э, булыр әле, кызым, әле вакытыгыз бар. Күпме көннән китәсез сез? Ике Урамга чыксам да тыңлап инде. Әткәләре, менә сиңа бу телефон әни ди. Телефон. Менә чык, өйдән чыгып китәсең дә, урамда сөйләшеп була. Расстояние 300 метров. Әлфия бозавы турында сөйли. Чиләбегә бу барып төштек. Нагрәйтә бит дигән. Теге Апшы бит я дигән дигән. Телефонда. Сотовый. Алмыйлар, алмыйлар. Сотовый телефон дип уйлыйм. Җырларында без тәрбияләнеп үстек. Илһам абыйны үлеп ярата идек инде гаиләбез белән. Илһам абыйның җырларын концертларына барганда мин күземне җомып кына тыңлый идем, миңа кирәкми иде аның кыяфәте дә, ни дә, тавышы. Әлфия апа. Әлфия апаның мәрхүм булгач кына укыдым мин аның китабын. Һәм бик кызгандым, ник мин әйтәм, исән чакта укымадым икән шушы аның биографиясен, аның бала чагын, аның ятимлеген, аның күргәннәрен ник укымадым икән шул үзе исән чакта дип инде. Болай да хөрмәт итә идем, ярата идем. Ләкин белмим, нишләгән булыр идем икән инде укыган булсам. Һәм чыннан да, Әлфия апа бервакытта да кеше турында начар сүз, авыр сүз, гайбәт дигән әйберне бөтенләй белми иде ул. Һәрбер нәрсәне аклап, җайлап, майлап куя иде. Кайтаруыңны да насыйплардан әйлә. Ошбу өстәлне әзерләгәндә чыккан чыгымнары, биргән садакалары Раббым, алып килгән күчтәнәч, бүләк садакаларын Раббым, кабуллардан әйлә, малларының гөшере кылып, калган малларының бәрәкәтенә.